Исәнмесез, ТНВ-да бу бәйрәм кеше эфирын Татарстан хәбәрләре тапшыруы дәвам итә, студиядә Илгиз Шәкуров. Бүген Россия көне ил тарихындагы иң яш бәйрәмнәрнең берсе. Моннан 33 ел элек, 1990 елның 12 июнендә Россиянең дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителгән. Бүген иртән Татарстан рәисе социаль челтәргә бәйрәм белән котлау урнаштырды. Күңелдә туган ягыбызның күп гасырлык тарихы, бай мәдәнияте, элеккеге һәм бүгенге батырлыклары өчен горурлык хисе яши диелгән әлеге язмада. Татарстанда күннің барлық халықларыны бірлештірген төп уақиғасы «Дуслық парады». Бүгін анда қатнашушылар Қазан урамларынан Россияның ең зур әлемі білен өттілер. Түрлі милләт уәкілләрі – татар, рус, чуаш, башқұртлар, Қытай, Германия, Нигериядан келіп, бізді яшаушылар да бар. Халықлар дуслығы көпірі Рузәл Шәрипов материалында. Қазан Кремлінің нәғы өзәгінде Россияның ең зұр әләмі жилферде. Мұнда бүгін республикада яшаушы 30-лап милләт уәкілі бір ұрынға жиылды. Татар, рус, чуаш, мари, удмурт, башқыртлар, тілләрі, ғырыф ғадетләрі түрлі, шулайда оларны илебізге болған мәхәббәт бірләштіре. Россияның күшін жерларда донлап, олар дұстылық ерішіне құшылан, бір юлдан отлап, илебіз қолықлары гіл бірден болуын шоғылдыралар. Россия бек кішілі, ол қарабағытта дұрыс юлдан бара. Я китаянка, для меня Россия – это значит дружба. Біз бит бірден қалық. Шоңа көре Россия біздің үшін туған ел, туған жер. Россия – это удобная страна. Люди здесь добрые. Россия ул бик зур, кешле, бердем. Бейрам тонтанасы беренче май мейданында дәвам итте. Мында да халыкка Россиянең Татарстандагы иң зур әлемен күрсәттеләр. Аның ак төсе чисталыкны тасвирласа, зәңгәре ышаныч, кызылы кешебезне, энергиябызны күрсәтеп тора. Россия әлеме шушы билгеләрне берләштерә. Ә бүген ул әле дистәләгән кешене, милләт вәкилен шулай бірләштіріп тұра. Яркай, красивай, самобытнай. Россия біз ол түрлі, біздің ғырыф ғадетлері бізді бай. Шунды күші Россияның әлемі Татарстан өзегінде жилфірдеп тұруы өзі бір тонтана. Татарстан. Бүгінгі тонтанада қотнашушылар герой шағыр Муса Жәлел хайкәліне шешек тәп салды. Леля Фазлыева илебіз келешегі болған еш буынға бірінші паспортларын тапшырды. Документом я горжусь. Тем, мин Россия гражданина булуым белән горурланам. Шундый бердәм жердә яшәве сокландыргыш бит. Россия халкы ватанпәрвәр яшьләре бай тарихы белән дә горурлана. Бу биредә җыелучыларның киемләрендә дә чагылыш тапкан. Кияүгә чыкмаган татар кызының милли киемендә килдем, һәм инде болар безнең татар халкының иң матур бизәкләреннән ясалган әлеге минем алъяпкычым. Орнамент это розы. Безнең рус халкы киемнәрендә розалар сурәтләнгән. Илебездә барысы да ярата торган чәчәк бу. Россия безгә дә шундый матур киләчәк телибез. Рузәл Шәрипов, Рамзи Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Күркәм традиция буенча Россия көнендә Казанда илнең һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшыралар. Фидакар хезмәте белән югары дәрәҗәгә ия булучыларына Кремльгә Рөстәм Миңнеханов янына чакырдылар. Бүләкләнүчеләр фәнни ашышлар ясый, кешеләрне дәвалый, ил икътисадын күтәрә, йортлар сала, икмәк үстерә һәм нефть чыгара. Аерым игътибар махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә бирелде. Гөлнәс Сәйфетдинова репортажын карыйк. Бүләкләнүчеләр төрле буын вәкилләре, төрле һөнәр ияләре һәм төрле өлкәдә эшлиләр. Аларның барысында үз хезмәтләренә тугрылык берләштерә. Республика һәм ил үсеше нигезендә аларның уңышлары. Дәрәҗәле бүләкләнүләр Россия көнендә ала. Бу икеләтә горурлык. Республика рәисе тантанага килүчеләрне сәламләп, югары казанышларга ирешкән татарстанлылар өчен горурлануын әйтте. Сезнең чын күңелдән бүгенге зур бәйрәм белән, Россия көне белән котлыйм. Хочу поблагодарить каждого из вас за плодотворный труд на благо родной республики и достойный вклад в развитие нашей страны. Дәрәҗәле һәм лаеклы бүләкләрегез белән котлыйм. Сезгә сәламәтлек, шәһәрдә уңышлар һәм
именник тілім. Указом президента Российской Федерации. Анжела Вавилова есімдегі Хайрия фонды жетекшісі Владимир Вавиловқа Пирогов ордена берілді. Хирург, ғалим есімдегі бүлекке ол көп еліқ нәтижелі қызметті. Бірінші хоспис түзіген үшін лайық. Медицина білімі болмаса да 20 ел шушы юнәлішті әшілей. Я буду продолжать. Бу ішні тұқтатмайшақмын. Алда планнар бик көбәлі. Екінші хоспис түзілі біткеш, Әлмет һәм Яршалыда башларға тілейм. Чүнки пациентлар бик көп бит. Хосписта хәрби операцияда қатнашушылар үшін тірнәкләндіру үзәгіде болдырға тілейм. Майор Митяев Ильнар Ильдарович. Бүгін бүләкләнушілер арасында махсус хәрби операцияда қатнашушылар да көбейді. Қиюлығы, батырлығы үшін Ильнар Митяев ватан алдындағы қазанышлары үшін екінші дәреже орден медаліне лайық болды. Ил сагында тұру ол хәр иратының іші болырға тиеш. Біздің әттей бағайлардан қалған шынды іш, хәм біз өзі біздің бағаларға шынды тәрбие береге тиеш, хәм өзі біздің үрінәк болырға тиеш. Шынды үк орден медаліне Туқай районынан Рафиқ Ғарипов лайық. Хәрби операцияда қатнашу жетоған екі хәрби батырлығы үшін хәм Татарстан алдындағы қазанышлар үшін медалі алды. Фидақар қызметі үшін медалі білен бүләкленушілер арасында Қазанныңтан хәм Суворов училищесі уәкілләрі бар. Куда бы родина не направляла выпускников этих учебных заведений, везде они становятся образцом чести, самоотверженности, подлинного героизма. Кішкенеден ук яратып үстім, усларым вайналары во-первых. Бу ханар бик ышады. 2007 елда Казан танк училищесына кирдим укырга, бүтүрүп шушу хәзерге вакытта Казан танк училищесында эшлим. Ферит Сабиров Россиянең атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре булды. Хезмәт юлын шофер буларак башлый 34 ел, бригадир. Колхозчыларым Аллаға шүкір сөзімді тыңдайлар, келешіп ішлейміз, механизаторлар білер. Шулай болғаш ауырлығы бар енді, но ұмтыла. Бүләкләнушілерінің көбісі иратлар, хатын-қызлардан Хайрия фонды директора Әлфия Уәлиева. Ғайләләр, балалар, етім балалар, әз генә булса да бәхетле булсалар, менә без үзебезнең эшнең нәтиҗәсен шунда күрәбез. Яппәров Азат Галимҗан улы. Бүген 29 кеше бүләкләнә. Дуслык ордена атказанган табиб, юрист, югары мәктәп, нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәре исемнәре тапшырылды. Гөлнәс Сәйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов республика халкына рәсми мөрәҗәгатен дә юллады. Хөрмәтле татарстанлылар, Россия ул яу кырында һәм тыныч тормышта һәрчак илебез мәнфәгатен якларга әзер булган батырлар ватаны. Махсус хәрби операциядә катнашучы хәрби хезмәткәрләрнең кыюлыгы моның ачык дәлиле. Бүген Россиянең суверенлыгы һәм киләчәге өчен көрәш барганда, күп милләтле халкыбыз заман сынавына каршы тора. Татарстан Федерациясенең төп субъектларыннан берсе буларак, илнең куәтен ныгытуга соллы күрте. Россия көнін бәйрәм итү сезгә яңа җиңүләр һәм уңышларга ирешүдә бәрәкәтле көч бирер дип ышанам. Илебезгә һәм аның күп милләтле халкына иминлек һәм зур үсеш телим диелә Рөстәм Миңнеханов котлавында. Нәкъ бер айдан Бөек Ватан сугышының хәл иткеч бәрелеше Прохоровка янындагы танклар көрәшенә 80 ел тула. Әлеге дата уңаеннан илдә истәлек медале булдырылды. Аны бу бәрелештә катнашкан ветераннарга тапшырачаклар. Хәзер Россиянең 55 төбәгендә 380 каһарман яши. Бүген бүләккә Казанда яшәүче фронтовиклар Юрий Шастин белән Николай Колесников лайык булды. Бүйік отан соғышы ветераны Юрий Шастин бізнің тәрәзерін сәлемләп қаршылады. Хәзір ол 98 ешті. Соғышқа кеткенде 18 бола. 27-ші армия составында Курск дуғасындағы бәрілішлерді Прохоровкадағы танк соғышында қотнашқан. Бүгін аңа әлігі бәріліш баштануға 80 ел толу ұңайыннан Белгород үлкесінде болдырылған истәлік медалін тапшырдылар. Нам удостоена честь вручить вам медаль в честь Прохоровского сражения, которая была учреждена губернатором Белгородской области. Юрий Шастин хатерли. Прохоровка янындағы бұл танк бәрліші жәйінің ең үссі күніне тұр келе. Бұл бәрілішті бік көп танклар қатнашты. Мен наводчик едім. Танкшылар білен тұғыз үлімтеді тұрдық. Оларға керек ерақ ташыдық. Днепрға жеткенші нық яраландым. Прохоровка янындағы бәрлішінің екінші бір шахиты Бүйік Ватан соғышы ветераны Николай Колесников. Оңа да медаль һәм бүләкләр тапшырдылар. Вручаем вам медаль, учрежденную Белгородской областью в честь 80-летия Прохоровского сражения.
Спасибо. Николай Колесников сугышка мектепте оқығанда олына. 3-ші Белоруссия фронты чәшілерінде күреші. 3 тапқыр яралана. Бүгін ол да 98 ешті. 1943 жылының 12 июлінде Прохоровка янындағы күреш Бүйік Ватан сугышындағы ең масштаблы танк бәрліші боларақ тарихқа кірген. Ол бірнеше күн дәвам ете. Анда Совет армиясынан һәм немістер яғынан 1200 танк қатнаша. Бұл күреште Совет армиясы 7000-ләп солдатын югалта. Оларның батырлығы фашистларның рухын сындырған һәм Гитлернің планнарын өзгерткен. Бүгін Россияда 380 ветеран Прохоровка янындағы танк бәрліші шақыйты. Тек елдан ел оларының софы сирегейе. Шуңа истелік медалін 80 ел тулған дата 12 июлде түгіл, ә хәзірік тапшырыға болғаннар. Фәрузе Мәжитова, Вадим Илларионов, Йоңағыстыр каналы. Бүгін Чистайда Россия героя Игорь Грутновқа хайкәл ашылды. Ол шушы районда туған 40 ел ғымырын хәрби қызметке бағышлай. 1996 елда Түнья Кавказда штаб жетекшісі етіп белгіләне. Соңыннан Чечен Республикасында Север Түркімі білен жетекшілік еті. 2000 елінің февралінде Грозный шахарын терроршылардан азат етуде қатнашқан үшін Россия героя есімі берілі. 2016 елда Игорь Грутнов Милли гвардия ғаскерлерінің Күншығыш округы командующий етіп белгіләне. Оның батырлығын сыншы Алексей Щитов кәуделендірген. Оланы жидди һәм шулық уақытта кішілікле етіп тосвирлый. Рустем Миңнаханов Қазақстанда урманнар яну себепле бу ил халқының қойғысын ортақлашты. Ол Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев есіміне телеграмма юлаған. Қазақстанда урман яну хаманда кішілер өлімі хақындағы хабарына Татарстан халқы тетіреніп қабыл етті. Яқындарын юғалтқан ғойлерінің қойғысын ортақлашабыз, зиян көрушілерінің тезірек соғуын тілейбіз. Біз Қазақстан халқы білен бірге дейлі оның юлламасында. Есігізге түсіребіз, янған 8 июн күні Абай өлкесі урманындағы ағашыны ешін суққаш башланып кете. От 60 мін гектар мейданны біле бала 14 кіші өле. Бүгін Қазақстанда мәтем күні ұйғылан етілді. Татар музыка сәнгәте зур югалту кичерә. Атаклы баянчы, республика дәүләт җыр һәм бию ансамбленең баш дирижеры Рәшит Мостафин 77 яшендә арабыздан китте. Ул халык көйләрен эшкәртү һәм аларны башкаручы буларак Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә дан казанган музыкант. Бүген Рәшит Мостафин белән хушлашырга якыннары һәм сәхнә әсәрләрен аннан өйрәнгән артистлар җыелган иде. Рәшит Мустафин электән үк гармунчылар патшасы дип йөрткәннәр. Чөнки ул кичкенә гармуны да, зур баянны да җиңел генә буйсындырып, тамашачының күңелен беренче нотадан ук яулый алган шәхес. Шул вакытта зур ансамбль коллективының музыкаль яңгырашы өчен җаваплы кеше иде. Ансамбльның сәнгать жетекчесе Ойрат Хамитов гаиләсе өчен бу аеруча зур югалту. Аның тормыш иптәше Ләйсән Рәшит Мустафинның кызы. Ул данлыклы баянчы һәм инде минем өчен ярата торган әти, бабай һәм инде талантлы музыкант. Шуңа күрә мин аңа әйтәсемгә рәхмәт барсыз да өчен. Бүген хушлашуга килгән һәр кеше Рәшит Мустафинны туганы кебек якын күрүчеләр. Ярты гасырдан артык дәвам иткән дуслыкның нәтиҗәсе иҗатта да чагылыш тапкан. Усал дусларымның берсе иде. Яхшы усал җегет иде Рәшит. Миңа сәнгәт буенча, әмма эшебез уртак булды. 55 ел бергә җыр һәм бию ансамбльдә эшләдек дип сәңа. Рәшит белән бөтен теге кичерешләреңне биреп, рәхәтләнеп җырлаттадыр ел. Әмма Рәшит Мустафинны җырчылардан бигрәк биюшеләр яратты. Чөнки һәрбер хәрәкәтнең нишкәлеген тоеп уйный белүче баянчылар бик аз диләр. Әле ул татарча гына түгел, төрле милләт халыкларының биюләрен бик белә иде һәм аны бик оста башкара иде. Чын милли музыкант. Гармунчылар патшасы китте, әмма калдырган мирасы халык күңелендә мәңгә яшәячәк. Рәшит Мустафинны әнисенең туган ягы Балтач районы Сасна авылында җирләделәр. Люцина Тфулина, Игорь Романов, Яңагасыр каналы. Бүгін Миллениум көпірінің бір өлішіндә хәрәкәт тоқталды. Хәзер оң яғыннан автомобильләр йөри алмай. Ә сол яғыны 4 полосалы иттеләр. Өзгәрешләрнең сәбәбе көпірне төзекләндерү. Яңа маршрут буйлап Рәния Абдрахманова әйләнеп кайтты. Сирә
Тирәк була торган күренеш Миллениум күпренең машиналар йөри торган өлешеннән җәяу атлап барабыз. Дөрес, моның өчен безгә махсус рөхсәт алырга кирәк булды. Күргәнегезчә, биредә күпернең яшел зонасын, бордюрларны һәм киртәләрне алганнар машиналар юлның теге ягына чыга алсын өчен биредә яңа асфальт салынган һәм вакытлыча юл тамгалары ясалган. Күпердәге яңа маршрутны үзебез сынап карадық. Моңа кадәр ике ягында да эшләр паласа иде. Хәзер икесе үзәккә таба, икесе Яңа Савин районын алып бара. Тарайган. Ә бу йөрергә комачаулыймы менә машина йөртүчеләргә? Юк инде, шулай. Юлның тарайуы бөкеләргә китермәсме? Анысын сишәмбе беренче эш көне күрсәтәчәк. Чөнки бәйрәмдә машиналар аз иде. Сизелә иде инде начарланганы, сизелә иде. Кирәк иде ремонт эшләре, кирәк иде инде. Безнең өчен ясыйлар бит аны. Түзеп торабыз. Нәрсәсе бар инде аның? Нормально. Флоп каравы. Не. Ширину надо. Зато потом будет ровно, без тыков, хорошенечко, гладенько прямо. Миллениумнан тәүлегенә 50 мең машина уза. Белгечләр әлегә ремонтны ничек уздырачагын карый. Юлның гидроизоляциясен күпернең нигез баганалары ныклыгын тикшерәчәкләр. Төп эшләр шуннан соң ачыкланачак. 15 ел үткәндә тоже бик зур пробкалар булды. Автобус каутырам можно бүтән юл буенча йөрергә була. Ул бит инде гел түгел, ә ниндер вакыт өчен генә эшләнә. Ремонт ишмак күрә беренче автобусларга кирәк үзе безнең тормыш турында. Миллениумнан тыш Казанның уң як булак урамында ремонт көтә. Иске Татар бистәсендәге күперне цикләндерәләр. Ботаник урамының Түбән Кабан күле янындагы өлеше ябык. Шулай ук Борисоглебская һәм Киндерле бистәләрендәге күперләрне ремонтлыйсы бар. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәм темасына әйләнеп кайтабыз. Бүген Казанның Шереккөл паркында бер юлы ике вакыйганы билгеләп үттеләр. Россия көне һәм Динамо спорт җәмгыяте оешуга 100 ел тулу. Тантанада Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Әсхәт Сәфәров, Фарид Мөхәммәтшин, Алексей Песошиннар катнашты. Монда данлыклы спортчыларны да, спорт белән гади тормышта шөгыльләнүчеләрне дә күрергә мөмкин иде. Шереккөл паркындагы бәйрәмгә Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Фарид Мөхәммәтшин, Илсур Метшиннар килде. Татарстан рәисе бу датаның бүгенге шартлардагы әһәмияте турында сөйләде. Барыгызга да исәнлек, саулык. Республика безгәрләп торсын, илебез матур булсын. Сейчас в условиях беспрецедентного давления на нашу родину этот праздник приобретает еще большее значение. Мы гордимся нашей страной, ее многовековой историей, героическим прошлым и многообразием культур и традиций. Республикада төрле милләт һәм дин вәкилләре бәйрәмдә дә хезмәттә дә бергә. Бу бәйрәм яңа яш булса да барыбер безне ул берләштерә. Бигрәк тә шундый заманда шундый чаралар күбрәк булса иде. У нас страна богатой традиции. Безнең илебез гореф-гадәтләргә бай, мең еллык тарихыбыз бар. Бүгенге бәйрәм аеруча әһәмиятле. Күп милләтле, көчле дәүләтебез тагын да ныгысын, зур уңышларга ирешсен. Шереккөл паркы халык белән шыгрым тулы. Менә оныкларыбыз инде чыгабыз шундый бәйрәмнәргә, безгә андый бәйрәмнәр бик ошый. Беренче мәртәбә килдем. Шундай матур оештырылган, бик әйбәт. Бүген монда тагын бер истәлекле вакыйга ил күләмендәге Динамо спорт җәмгыяте оешуга 100 ел булуда билгеләп үтелә. Татарстанның Динамо коллективы ил күләмендә иң көчлеләрдән санала. Татарстан командасында 25 меңнән артык спортчы 50-дән артык төр белән шөгыльләнәләр һәм алар алдында медальләр яулау гына түгел, ә ватан парольлык хисләрен тәрбияләү максаты да тора. Шуңа күрә бүгенге зур бәйрәмдә аларның лаеклы урыны бар. Динамичларны Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Татарстандагы спорт җәмгыятен Шерек гасыр Әсхәт Сәфәров җитәкли. Коллективның бер гасырлык тарихы зур җиңүләр белән бәйле. Динамо новых побед во благо нашего отечества, а всем нам динамичного динамовского движения. Әле дуслар, барыгызны тагын бер кат бәйрәм белән котлыйм. Менә ул Динамода чыныгып, Олимпия уеннарында җиңү яулаган Татарстан спортчылары. Тырышмаска бер нәрсә булмый, аннан соң бит характер да кирәк. Бер нәрсә ясамаска бер нәрсә дә булмый. Бәйрәм белән котлыйм. Бүген зур бәйрәм Россия көне 100 еллык Динамосына. Кунаклар алдынгылар хәрәкәте эшчәнлеге белән танышты. Минтимер Шәймиев яшьләрнең татарча белмәүләре белән кызыксына. Алдынгылар хәрәкәтенең дә, Динамоның да лозунгы. По-татарски силы движения как оно? Хәрәкәт, бәрәкәт. Молодцы. Рөстәм Миңнеханов Россиянең студент отрядлары җитәкчесе Михаил Киселев белән очрашты. Быелның ноябрендә Казанда студентлар отряды слеты узачак. Илдар Сафиуллин, Илнар Хуҗәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.
Буялларда республика район ауылларында зурлап собан туя уздырдылар. Әлмәт холқын құтларға Дәулет Совет рейсі Фарид Мухаммедшин қойтты. Ул Татнефть жетекшісі Ноил Маганов білен бірлікте қунақлар үшін әзірленген милли ұттарларына қорады. Мұнда татар, рус, мори холықларының ғырыф-ғадетлерін көрірге, шығылләрі білен томшырға жырларын ештірге мүмкен еді. Әлмәтті, әр бейрем нефтчілер ердемі білен уздырыла. Бұл собан туяда ескерме түгіл. Ең бірінші болып, мейданға жегілген отларға отырып, қызмет алдынғылары, ұйышма предприятия қызметкерлері кірді. Езілеген артист татар халқының ең мотор жырларын һәм биюләрін әзірләген. Сабантуйда Фарид Мухаммедшин белән Тимур Нығманов қыр батырларына һәм район үсешенә зур өлеш кертүчеләргә бүләкләр тапшырды. Үзедә тумышы белән Әлмәттән булган Фарид Мухаммедшин халыкка Татарстан рәисенең бәйрәм котлавын җиткерде һәм авылларны сакларга чакырды. Ауылын соқлыйоны, тілімізді, ғұрып-ғадетлерімізді, киімімізді, ризығымызды, жырларымызды, бүйілерімізді. Оларға оны үшін бейк зұр рахмет. Большое спасибо. Дорогие земляки, продолжать так же настойчиво работать. Байрам білен, сабантойлары білен, барығызға да исәнлік саулық. Рахмет. Мүслимдегі Сабантуында қотнашырға Россия һәм хәтті шит елдендә қунақлар келген еді. Районда татар холқының ғұрып ғадәтләрін соқлайлар, томыр тарихлары білен ғұрурланалар һәм хызмәтіне яраталар. Бәйрәмнің бұрынғыдан келген елалары, қыр батырларын құтлау милли ойыннар, күреш, от шабыша барсы да өтелді. Урам тутырып тальян моңы яңғыры район гармунчылары шулай халықны сабантуйға шақыра. Қунақларыны түрлі милләт вәкилләрі ұйыштырған күргәзмә білән қоршылыйлар. Татарлар элек-электән сақланып қалған қол ішләрін тәғдим итә. Қызлар сабантуй батырына сүлгілер әзірләген, йымшақ міндәрләріні кәләш үшін қобартып құйғанлар. Сабантуй бәйрәме араларны якынайта. Ирвена Херман ел сайын әнисенең туған ягына Америкадан қайта. Шит жерде дә ғұрып-ғадәтләрен онытмай, анда яшәүчеләр өчен ул сабантуй үткәрүдә катнаша. Күп кунаклар киләләр с разных стран. Где-то по 300 кешеләр бывает собираемся. Балага шикарматура итеп яшибез. Мейданда 500-ләп артист шығыш ясый сабантуй театральләштерелгән күренеш белән башланып китте. Бу безнең халыкара дуслыгын зурайта торган. Үзе безнең басуларда эшләгән әти-бабаларыбыздан калган гореф-гадәт бәйрәмнәрнең берсе. Республика рәисеннән котлау сүзләрен премьер-министр ярдәмчесе Дәүфит Хәмәдишин җиткерә. Үсем халкы чиктер бар үзенчәлекле халык. Алар эшләргә дә, эшли дә беләләр, жол әйтә дә беләләр, гореф-гадәтне саклый беләләр. Мәйданға сабантуйның төп қунақлары, игенчеләр шақырыла, иң алдынғыларына дәүләт бүләкләре тапшыралар. Шәшу батыры исеменә Август Мөслим компаниясы механизаторы Рамил Дәүләтшин лайық. Аңа ақшалата бүләк һәм бәрән бирделәр. Беренче тапкыр сабантуйда биштеге укучыларны кутладылар. Мәйданға 110 мәктәп укучысы чыкты. От шабышы сабантуйның йөзек кашы биредә 32 жойда күш сынаша. Катнашучылар арасында Сарман, Мөслим, шулай ук Ярчалы һәм Оренбург якларыннан килүчеләр дә бар. Сабантуй мәйданчыкларында нинди генә уеннар оештырылмаган, халык аларда рәхәтләнеп катнаша, шулай да иң көтеп алганы көрәш. Бу юлы тәке өчен 18 кеше бил алышты. Абсолют батыр исеменә Мөслим егете Илнар Саидгалиев лайык булды. Мәйдан кишке кадәр гөрләп тордым. Халыкка күтәренке кәйефне Болгар радиосы алып баручылары бүләк итте. Мөслим районыннан Гөлнара Миңниханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Хәзер ТНВ-да Россия көне уңайыннан бәйрәм концерты башлана. Ул Казан гаилә үзәге янынан турыдан-туры трансляцияда күрсәтеләчәк. Әлегә Эльвина Насыйбуллина һава торышы турында мәгълүмәт җиткерер. Ә мин сезне бәйрәм белән котлыйм. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Июнь ойы бізні тұтырықсыз хауа шартларында тұта. Келесі минутларда толырақ танышырбыз. Яндекс Погода қызметі хабар етуінше. Күнек күн шығыш бүгілме баулы озна қайда бұлытлы хауа яуым түшім иқтималы зұр түгіл. Температура күндіз яқынша 20 градус жылы, түнлі 8 градусқа қадар жылы.
Тенья кенчага штубенка майоршалла ола бугада яум тишиннер фаразланмый. Хава температурасы 21 градуска кадер кутерилешек. Тенля урташа температура плюс 7 градус. Республиканың тыньяк өлешінде Ақтаныш әгер Жеминдилеевскида ояз хава. Яуым түшім ихтималы шулай оқ зұр түгіл. Күнді зұрташа температура плюс 21 градус, тыньлі 6 градусқа қадар жылы. Тыньяк күн батыш, орша көкмара болташтау язушан бұлытлы хава. Күнді зұрташа температура мұнда да 21 градус жылы, тыньлі плюс 5 градус. Кыньяк кын батыш бұлғар буашу прәліде, олмашынушан бұлытлы хава күнді зұрташа температура 20 градус жылы, түнілі 11 градусқа қадар жылы. Шистай, әлмет, мамадышта яум тішім ихтималы зұр түгіл. Күнді зұрташа температура 21 градус жылы, түнілі плюс 9 градус. Шершенді температура бұраз көтерілешек дек фаразлый синоптиклар. Яум тішімнер фаразланмай. Аверс банкы шәхси затларға һәм корпоратив клиентларға банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет-касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Нужно выбрать подарок? Слава-вау, это легко. Например, этот торт. Или этот на миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Слава-вау есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Хауатыры шығына түгіль, кіші кейфі де койшақ еш үзгері. Пайдағына болсағыз да, яқын кішігізіне Флау-Уау ғадәти болмаған бүлеклер маркетплейсынан бүлеклер хәм десертлар білен шотландырығыз. Мұндай сюрприз бұзларыны дәріті. Башқалабыз Қозандау машынышан бұлытлы хауа яуым түшім ихтималы зұр түгіл. Күндіз 22 градусқа қадар жылы, түнлі орташа температура плюс 9 градус. Жел күн шығыштан атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 763 миллиметрін тәшкіл етті. Хауаның шығыш тұрмаш адымлылығы 37%. Жерінің магнит қаратыныш? Оқташ инвестрой мақсуслашқан түзіші компаниясы Орта Қобан көлі ярында Алтын Яр тұрақ комплексін тәғдім етті. Жінтікліп ойланылған планировка, хәм ландшаф дизайн білен түзілген ішік олары. Юнда фатир алушыларға 700 мінге қадар ташлама бөлекке 216-68-68. Как в сказке «Озеро у дома». Зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216-68-68.